Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шарифаларыбыз булса иде. Хидаят юлын, мәчет юлын, тәүбә юлын таба алмаган булыр идек, әгәр дә Аллаһ Субхана ва Таала безнең күңелебезгә шушы иман нурын күндермәгән булса. Гысылланып, тәһарәтләнеп, фас'ау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыгыз, кытылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, хушбуйлар сөртеп, яхшы ниятләр белән ниятләнеп, мәчеткә килгән, шушы күркәм мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җомгаларыбыз. Аллаһ Субхана ва Таала киләчәк айларны, киләчәк Рамазан айларын саулык, сәламәтлек белән илкин тынычлыгында күрергә Аллаһ насыйп eləсен. Ас-салаватул хамсу вал җумгату иля al-җумга ва рамадану иля рамадана мукаффиратун лима байнахун иза җтунибатил кабаир. Һәр вакыт шуны әйтәбез. Рамазан белән Рамазан арасы, 5 вакыт намаз аралары, җомга белән җомга арасы. Без шунда яшибез. Рамазан белән Рамазан арасында, җомга белән җомга арасында вакыт ничек тиз үтә. Кичә генә җомга иде бит әле, менә бүген килеп җитте. Субханаллаһ. Аламатус сага. Кыямәтнең билгесе бик тиз килеп җитә. Как будто вчера была пятница, сегодня уже очередная пятница. И салавату иля салат, намаз белән намаз аралары. Мөселманның үлчи торган вакытлары намаз белән булырга тиеш. Качан киләсең? Когда встретимся? Магриб, Зухр, Айша, бәгъдә ал-Гиша. Где встретимся? Кыяшлыда, Бишбалтада, Марҗанидә. Машаллах, Казанда 70-тән артык мәчет бар. Дуслар, мөселманнар бер-берсе белән мәчеттә, мәчет тирәсендәге кафеларында күрешәләр. Моннан 30-40 ел элек алай берләр юк иде. Битте инде дин дип җиргән кешеләр бүген үзләре битте, кайберләре юк. Ә менә без, аларның балалары, аларның оныклары, сез бүгенге көндә әлхәмдүлиллаһ очрашуларны намаздан соң мәчет тирәсендә билгеләп куябыз. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Нинди күркәм, нинди күңелле вакытта яшибез. Яз җитә, Рамазаннар җитә. Ләкин менә шушы бу көннәрдә күңелебездәге булган бер кара әйбер, bir боршу, ул да булса менә шушы сугыш. Иза иқтатала сафани ал-катил вал мактул фи ан-нар. Ике кылыч бергә туры килсә, бер кеше икенче кешегә кылыч күтәреп сугыша башласа, Пәйгамбәрбез әйтте: "Ал-катил вал мактул фи ан-нар." Үтергән кеше дә, үлгән кеше дә җәһәннәмдә булыр. И тот, кто убил, и тот, кто умер, будут в аду. Шу вакытны сорадылар: "Я Расулуллах, инде мәгълүм, үтергән кеше җәһәннәмдә булыр. Инде үлгән кеше нигә җәһәннәмдә дисә, әгәр дә ул исән калса, ул аны үтерер иде. Если он остался бы жив, он того бы убил." Кичкенә вакытта әбиләребез, әниләребез, әбиләребезнең әниләре әйткән сүз бар иде: "И Раббым, ачлык белән сугыштан сакла." Кара син, ачлык, сугыш. Al-faqru takadu ila al-kufr. Фақирлек, ачлык кешене кифрлеккә дә китерә. Кифрлек нәрсә? Аллаһ сакласын, ал-гаяз биллаһ, Аллаһ юк дип әйтү. Динне сату, диннән кайту, мөртәд булу. Нәрсәгә? Бер кисәк ипи өчен, бер капчык борчак өчен. Үзе өчен генә түгел, балалары өчен. Шуның өчен Аллаһ Тааладан сорыйбыз, менә шушы башланган хәлләр, күңелсез хәлләр тиз көндә бетеп, бер-берсен аңлап, киләчәктә шушы кан тугу бетсә иде дип Аллаһ Тааладан сорыйбыз. Безнең иң зур коралыбыз, самое большое оружие — это дуа, молитва. Дуа кылсак, без монда 70 мәчет Казанда, 1400 мәчет Татарстанда, меңләгән мәчетләр Россиядә дуа кылып: "И Раббым, шушы патшаларыбызның күңеленә һидаят салсаң иде, менә шушы кан тугу туктаса иде" дип Аллаһ Тааладан сорарга тиешле булабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисен әйтәм. Вы очень много слышали этот хадис. Но каждый раз напоминать, надо напоминать. Каждый день надо это читать.
اغتنم خمسا قبل خمس حياتك قبل موتك وصحتك قبل سقمك وفراغك قبل شغلك وشبابك قبل هرمك وغناك قبل فقرك. Биш әйберне сақла, икенче биш әйбер килеп җиткәнче. Цени 5 вещей, прежде чем столкнешься с 5 другими. Беренчесе нәрсә? Беренчесе, цени свою жизнь до того, как придет смерть. Когда придет смерть? Беребезгә дә мәгълүм түгел. Яшь кешеләр үлеп бара. Әле күптән түгел бер танышымның дусты 59 яшь, ярым. Менә закламый 60 була. Менә сезнең кафагызда шушы 60 еллык юбилеемне үткәрсәм дип, безнең кафаларны карап җирде ди. Сөйләштек, ниттек ди. Прививка ясаган вакцинадан да бер атнадан соң үлгән. Нәрсәдән үлгән мәгълүм түгел, аҗалы җиткән. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, әле менә хәзер пенсияга чыгам да рәхәтләнеп, әле тагы шуны хатык яшим. Инде гомер буе эшләдем дә, хәзер балалар белән, аныклар белән рәхәтләнеп, шатланып яшим дип ниятләнәбез дә. Хөкүмәт тә белмичә генә пенсияны бирми 60 яшьтә, 65 яшьтә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям 63 яшьтә вафат булган, 63 года было, когда Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям умер, ушел из этой жизни. 63 это по нашему летоисчислению 61. Каждые 33 года 1 год убавляется или прибавляется. Субханаллах. Шуның өчен нәрсә? Жизнь, цени свою жизнь до того, как придет смерть. وصحتك قبل سقمك. Сәламәт без, алхамдулиллах. Сәламәт җирибез, бақуат, кешебез бар, сәламәтлегебез бар, җигереп җирибез, атка атланып җирибез, хоккейлар уйныйбыз, башка төрле. Шуның кадерен беләбезме, юкмы? Шуның кадере нәрсә? Шуның кадере Аллаһ Тәгалә биргән безгә әманәт итеп сәламәтлекне. Тәмәке белән, аракы белән, зина белән, башка төрле кирәкмәгән нәрсәләр белән, кирәкмәгән сәгатьләп, шушы кирәкмәгән үзебезнең планшетларыбыз белән, айфоннарыбыз белән кирәкмәгән әйберләр карап, кирәкмәгән информациялар алып, төрле кирәкмәгән бер нинди гомердә кирәк булмаган нәрсәләрне күреп, карап, укып, әйдәле укалы бисмилланы, әйдәле ирәнәле кыл һуалланы, әйдәле ирәнәле ясин тәбарак нидән, юк, башым эшләми. Yok, başım işlemiyor. Kayber kişiler 60 yaşta başlap 70 yaşta Kur'an hafiz buldular. Bir hatun Египет'та mı, Suriye'da mı 73 yaşta одна женщина в 73 года начала и заучила Коран. Субханаллах. А biz үзебезнең шушы Аллаһ биргән акылыбызны кирәкмәгән әйберләр белән, от того, что ты 1000 раз прослушиваешь ненужную информацию, от того, что ты 500 раз просматриваешь ненужный вот этот видеоролик, от тебе что от этого пользы? Никакой пользы. Время, здоровье, зрение. Вафирака кабля шуглика. Бүгін біздің буш вақтыбыз бар. У нас сегодня есть свободное время. Вот это свободное время надо занять со собой сначала. Ибда бинавсика, садаханы үзеңнән башла диде Пәйгамбәрбез. Үзеңнән башла садаханы. Үзеңә акчаны бир дигән сүз түгел, яхшылыкны иң беренче үзең эшлә. Балаларыңа, аныкларыңа, хатыныңа, туганнарыңа, апаларыңа, сеңелләреңә әгәр дә кешең җитә икән, налево направо. Ә без кайбер вакытны үзебезне онытабыз, балаларыбызны онытабыз, хатынны онытабыз да бөтен кешегә вагаз сөйлибез, өйрәтәбез, тегеләй булыгыз, булай булыгыз дип. Әтегеләр мәхрум калалар. Әтием кая? Әтием анда кешеләрне өйрәтеп йөри. Әниең кара? Әниең анда блогер булып йөри. Ә балалары монда ни тәрбия алмаганнар, ни гыйлем алмаганнар, ни вакытында ашамаганнар, ни эчмәгәннәр. Шуның өчен буш вакытыгызны кадерен белегез. Свободное время до того, как вы будете заняты. Чем заняты? Или работа, или больница, или онкологическая клиника, или что-то. Аллах сакласын. Шуның өчен һәрбер вакытыгыз бушка китмәсен.
Бушка китмәсен, хәтта буш кына утырган вакытта да, нәрсәдер эшләгән вакытта да куйгыз бер вагаз, куйгыз бер Коръан. Или аудиокнигу, хотя какую-нибудь поставьте, толковую аудиокнигу, машинага барганда, хоть бер гыйлем алырбыз, файдасы булыр. Ва шабабака кабла харамика. Яшьлек бик тиз үтеп дә китә. Менә без әле кичә генә шикелле сабый балалар идек. Футбол уйнап җигреп йөри идек. Аннан соң армияга киттек, аннан соң эшкә бардык, аннан соң эшли башладык, аннан соң пенсияга чыктык. Субханаллах. Үтте дә китте. Менә шушы яшьлекнең кадерен белергә кирәк, чтобы потом, если кто-то сказал тебе, если вот у тебя будет возможность время вспять повернуть, что бы ты сделал? Изменил ли ты свою жизнь дигән вакытта? Да, конечно, я много изменил, дип әйтерлек булмасын. Альхамдулиллах. Я рад за то, что вот сделал в детстве, в молодости и сейчас. Я не каюсь, и мне нисколько не обидно, что это так было. Әгәр дә әйттек икән, эх, да, яшь вакытта булса, мин хәзер кайтарыр идем. Но белегез, адам баласы һәр вакыт үкенә торган. Нафсил лаввама. Бәндә һәр вакыт үкенә. Всегда кается, всегда он говорит, эх, я это сделал. Если плохое сделал, он говорит, что ой, сделал бы хорошо. Если сделал хорошо, он сказал бы, я еще больше хорошего бы сделал. И поэтому это естественно. Богатство до бедности. Вагинака кабля факрика. Бүген мөмкинчелегебез бар. Әле кичә генә кайбер олигархлар фалан хәтлегедә бүген ничә миллиард долларларын югалттылар. Аҗап түгел. Шушы югалткан әйберне Аллаһ Тәала сакламый. Чөнки аның закаты бирелмәгән. Тиешле булган хакы чыгарылмаган. Яки кешенең күз яше белән, кешенең тире акканы белән ул харам булган да именно сакланган. Сакланган да яки сугыш килә, яки давыл килә, яки инфляция килә да аның акчасы да бөтенләй юк була. Мин сезгә сөйләгәнем бар, бер кеше хәер сорап утыра. Анда переходтамы акча сорап утыра. Бер бай килә дә, миллионерме, миллиардерме килә дә, слушай, вот я тебе дам, вот скажи мне, пожалуйста, у тебя какие-нибудь долги есть? Нет никаких долгов. Вот это, если то, что мне даешь, достаточно будет сегодня на пропитание. Слушай, ты самый богатый человек. Потому что я тоже был самым богатым, а сегодня попал в инфляцию, и у меня минус столько-то там миллионов, миллиардов рублей. Бубай кеше завидует вот этому бедному, который сидит, попрошайничает. Шуның өчен дөнья үзгәрә. Әллә нинди байлар да ярлы була, әллә нинди ярлылар да бай була. Нишләргә кирәк? Тиешле хакны бирергә кирәк. Үлемне искә алырга кирәк. Һәм Аллаһ Тәаладан куркып яшәргә кирәк. Аллаһдан куркып яшәсәк, үлемне искә алсак, булганнан тиешле хакын бирсәк, Аллаһ Тәала безне җирдә дә, күктә дә саклый торган була. Субханаллах. Абу Бәкр радиллаһу анһуны мактаганнар. Бу әйбер минем кичә генә күрдем, кичә генә алдым да мин моны сөйләмичә булдыра алмыйм, миңа бик каты ошады. Мне очень понравилось то, что вчера я увидел, прочитал, и хочется вот это передать. Хотя к этой теме не касается. Хвалили Абу Бакр радиллаху анху, какой он хороший, какой он сильный, какой он брутальный, какой он могучий. И что сказал Абу Бакр радиллаху анху? Аллахумма ла туахизни бима якулун, вагфир ли ма ла я'ламун. О Аллах, не наказывай меня за сказанное ими. Кешене мактарга кирәк. Бигрәк тә яхшы, әгәр дә ул кеше үзе булмаса, аны арттан мактарга. Ә кешенең каршысында син нинди яхшы дип мактау, ул ялагайлану. Әгәр дә инде валлаһи биллаһи ана ухиббук, мин сине яратам, чөнки шундый син яхшы кеше, шундый изгелекләр эшләдең дип әйтсу нормально. Но каждый раз ул жүнсез кешене кешеләр алдында синең сүзең үтсен өчен или ул сиңа яхшы итеп карасын өчен мактасаң, бу ялагайлану була. Абу Бакр радиллаһу анһу әйтә: Аллахумма ла туахизни бима якулун. О Аллах, не наказывай меня за сказанное ими. То есть и Раббым, алар мине мактадылар.
миңа ғырурлық кірерге мүмкін, тәкәббірлік кірерге мүмкін. Мені ғафу ет, и Раббым, мені ашуланма, миңа ғазабың болмасын Алла сөйлеген үшін. Вағфирли ма ла яғламун. И Раббым, мен өзімні білем. Я сам себя лучше знаю. Мои положительные качества, мои отрицательные качества, то, что я сделал открыто, то, что я сделал открыто, о Аллах, это я сам знаю, и ты знаешь, поэтому прости уж меня, деп айтқан Абу Бәкір радиаллаху анху. Вағфир ли ма ла яғламун. Алар білмейлер менің шундай нашар екенімні, алар мені яқшы деп білелер. Ләкин и Раббым, сен білесің менің кім екенімні, шуның үшін мені ғафу ет деп айтқан, субханаллах. Мұны әрбір бізде айтырға тиіс. Көп та түгіл бұл. Аллахумма ла туахизни бима яқулун. Вағфир ли ма ла яғламун. Мұхтарам азиз қадішлер, өткен жұмғада, неше жұмға алдын, мен сәфәр турында сөйлеген едім. Қайбір әйбірлерім қалды. Аны иншалла давам етірбіз. Ләкин бүгінгі күнде нишлесек те, қайғана барсақ та, кім білен генә муамәлә кылсак та, балаларыбыз беләнме, хатыныбыз беләнме, туганнарыбыз беләнме, дусларыбыз беләнме, дошманнарыбыз беләнме, нинди генә авырлык килсә дә, нинди генә шатлык килсә дә, без нишләргә тиеш? Бу бөтен нәрсә Аллаһдан икәнен белергә тиеш. Хәтта менә шушы бүгенге көндә бара торган бу җәнҗал сугышлар булсын. И Аллаһ Тәгалә аны инде тәкъдирләгән. Маша Аллаһу кана ва ма лам яша лам якун. Кайбер кеше әйтә, менә шулай башланды, монда ажиотаж китте, телевизорлар сатып ала башладылар, холодильниклар сатып ала башладылар. Ой, безнең телевизорыбыз иске иде, әллә алып калыйкмы? Бөтенебезне хатыннарыбыз, ниләрбез шулай әйтә, эй, может, купим быстренько, успеем купить. Вчера посмотрели, стоило 40 рублей, а сегодня с утра уже 50 рублей. А, наверное, не купим. Muhtaram cemaat, şuşunday vaqtda sahabeler de borçlanlar. Ya Resulullah, budaylar, arpalar, ekmekler kıymetlene bit. Дорожает хлеб, дорожает мясо, дорожает там картошка, что-то такое. Нәрсә дигән шушы ипидәге булган будай. Будайдан нәрсә ясала? Он ясала. Шушы ипидәге булган хәтта будай да, әгәр дә сиңа насип булды икән, аны беркем дә ашамый. Бүгін біз артық көп ашибыз. Бүгін біз артық көп исраф итәбіз. Очень много расточительства. Очень много кушаем. Чрезмерно кушаем. Чрезмерно больше спим. Чрезмерно больше бодрствуем, отдыхаем. Ике рекат намаз укырга булса, вставать надо. أثقل صلاة على المنافق العشاء والفجر. Münafık kişi için en ağır namazlar nindi? Ertenge namaz, yasiga namaz. İkintini okup bula, ilani okup bula. Lakin mine şu, nerse için şulay buldu? Allah Teala'dan jiraklaştık. Bulgan eyberge kanagat bulmadık. Bulgan riziknin, bulgan malının kadrini bilmedik. Allah Teala bizni mine şulay etip, ali soğuşlar bilen, ali inflatsiyalar bilen, ali sanksiyalar bilen bizni Allah Teala sınıtıran bula. Bizge degen rizik ol bizniki anı bir kimde ala almay. Her bir bende özünün rizığı bilen, Allah Razzaq, her bir bende özünün rizığı bilen, hatta şuşu ekmekteki bulgan buday, bir buday da eğer de sana nasip buldu iken, o vakitne 16 tiyen vakitlarda var idi bu hanka ipinin. Bugün biz kaybır vakitne alabız, özü bizge gerek bizge 200 gram buna, biz 2 kilo. Yarıyla senin tavukların, sıyırların bulsa eren bulmayı. Bulmasa kugere de anlarsın çıkarıp taşlayıbız, israf bula. Allah Teala bizni minəşlay irete, soğuşlar arqılı, inflatsiyalar arqılı, şuşa sanksiyalar arqılı, Allah Teala bizni ireten işe gitip, iktisad bilen yaşarga, как экономично жить, как благодарить Всевышнего за все то, что вот сегодня было сказано. Инна Аллаха Та'аля, إذا أحب عبدا دعا جبريل فقال إني أحب فلانا فأحبه فيحبه. Кімгәдір ярарға тырышабыз. Мы стараемся быть, понравиться кому-то. Начальнику, директору, президенту, премьеру, министрам. Хоть даже своему начальнику или своему начальнику цеха.
И для того, чтобы понравиться, мы иногда продаем друг друга, мы иногда закладываем, мы иногда делаем харам, Аллах сакласын. Мына мында бу хадистә Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, Абу Хурайра радиллаһу анһу риваят кылган, иза ахабба Аллаһу тааля абдан дага җабр. Әгәр дә Аллаһ тааля бер кешене яратса, күпме кешеләр аны дошман итсәләр дә, 1000 людей, 100 тысяч людей его делают врагом, ставят на нем крест, но если Всевышний захочет его полюбить, он что говорит? «Инни ухиббу фаляна фаахиббуху». Джабраилю, алейхиссалату вассалям, этому ангелу, всех ангелов, говорит: «Я Джабраил, инни ухиббу фулянан». Я Джабраил, мин теге кешене яратам. Теге кеше тақва, теге кеше Аллаһ Таалага таваззук белән, түбәнчелек белән. Теге кеше гыйбадәтләрен үти, Аллаһ Тааладан сырый, төнне белән намазларын укый. Мин аны яратам, Джабраил, син аны ярат. فأحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له قبول في الأرض. جبرائيل عليه السلام шушы кешене ярата башлый, Аллаһ кушкач. Һәм Җабраил алейхиссалам әйтә җирдәге һәм күктәге бөтен фәрештәләргә һәм башкаларга әйтә: Аллаһ аны яратты, миңа яратырга кушты, сез дә аны яратыгыз ди. Аллаһумма ла манига лима аътайта ва ла муътия лима манагта ва ла янфау зал джадди минкал джадду. Аллаһумма ла манига лима аътайт. И Раббым, син биргән әйберне беркем дә ала алмас. И Раббым, син алган әйберне, алам дигән әйберне беркем дә бире алмас. Вала янфау зал джадди минкал джадду. Әллә кем сиңа ярдәм итәм дисәләр дә ярдәм итә алмыйлар. Аллаһдан сырык, Аллаһ Таала үзе белә кемнең аркылы ярдәм итәргә. Субханаллаһ. Тиңнәр ярырга тырышабыз, мугар ярырга тырыш, Аллаһга ярырга тырышыйк. Аллаһны яратыйк, аның пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламны яратыйк. Ул вакытны Аллаһ субханаху ва тааля Җабраилгә әйтә, Җабраил бөтен фәрештәләргә әйтә, җирдәге һәм күктәге бөтен фәрештәләр, бөтен кешеләр безне ярата торган булалар. Как передается от Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, посланник саллаллаху алейхи ва саллям сказал: поистине, если Всевышний Аллах любит своего раба, он обращается к Джабраилю, говоря: поистине я люблю такого-то, такого-то, полюби же ты его. И Джабраиль начинает любить его, а потом обращается к обитателям небес со словами: поистине Аллах любит такого-то, полюбите же вы его. И обитатели небес начинают любить его, а потом ему начинает оказывать хороший прием и на земле. Субханаллах. Альхамдулиллах. Ла илаха иллаллах валлаху акбар. Шуның өчен, мөхтәрәм азиз кардәшләрем, нәрсә генә булса да Аллаһ субханаху ва тааладан. Әгәр дә безнең нинди булса кайгыбыз бар икән, борчуыбыз бар икән, мәшәкатыбыз бар икән, үзебездән Аллаһ белән контакт биткән. Аллаһга мәхәббәт биткән, Аллаһдан сорау биткән. Әйе, әллә кемнән эзләмә, күршеңнән эзләмә, хатыныңны сүкмә, балаларыңны яманлама. Нинди кимчелегем булды, нинди гынахшыгым булды, нинди үземнең недостатогым булды, гыйбадәтемдәме, намазымдамы, башка әйберләрдәме, и Раббым гафу ит мине дигәндә, Аллаһ Таалага кайтсак, Аллаһ Таала безне кайтара торган була җиргә, Аллаһ Таала безне яраттыра торган була адәм балаларына. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-ghaffara li wa lakum wa li sa'ir al-jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.